Assalamu alaikum. Düşәмбе mübarәк булсын. Яңа шатнасы уңышлар алып килсен, дуслар. Düşәмбе инде ул гадәттәгечә Пәйгамбәребезнең сөннәте буенча ураза тота торган көн, пәнҗешәмбе, шулай ук ураза тоту ул инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан шулкадәр зурлана, бөтен гыйбадәтләрегез үзегез өчен, фәкать ураза тоту минем өчен дигән һәм әҗерен дә үзем бирәмен дигән. Шуңа күрә әлеге форсатны шушы Рәҗәб айларында кулдан ычкындырмыйк, дуслар. Гомумән, ураза ул организмыбызны ныгыта, яңарта, безнең эчәклекләрне, безнең күзәнәкләрне, клеткаларны яңарта, чөнки ураза ул Аллаһы Тәгаләнең операция өстәлендә булу белән бер диелгән. Врачлар, табиблар безнең инде үзләренең скальпельләр, пычаклары белән чистартсалар, Аллаһы Тәгалә үзенең рәхмәте белән, үзенең шушы хикмәте белән безнең организмыбызны чистарта, ныгыта һәм безнең күзәнәкләребез яшәреп кала. Бу җәһәттән инде Япон галиме безнең Нобель премиясе дә алды. Ул нәкъ менә ураза тоту, ач торуның зур организмга файда китерүен раслады. Шуның өчен дә аңа дөньядагы иң зур Нобель премиясен тапшырдылар. Аутолиз процессы дип атала. Аның ачышы, ягъни ураза тоткан вакытта безнең организм үзенең бөтен энергиясен организмны чистартуга, ныгытуга, авыру, чирле клеткаларны, күзәнәкләрне яңартуга тота бөтен энергиясын, һәм шул ңа күрә дә организм дәвалана, сәламәтләнә, яшәрә. Әлеге форсатны кулдан ычкындырмыйк, дуслар. Ике дөнья бәхетләренә ирешик, сау, сәламәт булыйк.